Сәләмәсез, эфирда татарлар тапшыруы. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада 20 елдан соң Кабат Мари илендә 24-нче федераль Сабан туен оештыру буенча беренче утырыш. Без көтәбез кунаклар регионлардан. Бүгенге заседание беренче оргкомитет. Күмәк ифтарлар берләштерә. Удмуртияның баш каласы Ижаудан үз хәбәрчеләребез. Әгәдәйне милләттәшләр үз торган җирләрендә шулай авыз ачуны ифтар формасында үткәрәләр икән, җыелып имамнар белән вагызлар әйтеп, без инде һәр вакытта да афәрин дибез һәм рәхәтләнеп килеп, вакыт булганда үзебезнең рәхмәтне дә җиткерәбез. Урмай авылында Чувашстан Республикасы ифтары узды. Быел 600-дан артык 700 кешегә хәзерләйбез, 600-дан артык халык кешеләр килер дип өметләнеп торабыз. Башкортстан Республикасының Ак калфагы яңа проект тәкъдим итә. Лаеклы гына иттереп спектакльне күрсәтә алырбызмы дип борчыла бүген үзешчән артистлар. Шулаймы? Барасырак бара. Алла бирсә, барысы да әйбәт үтер. Үтеп китер, безнең артистларыбыз нык тырыштылар, көч салдылар. 24 апрельдән 26-сына кадәр Казанда 3-нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съезды узачак. Шул уңайдан Бөтендөнья татар конгрессында матбугат конференциясе узды. Безнең географияга килгән вакытта әлбәттә барлык Татарстан Республикасы районнарыннан, Россия Федерациясының 53 төбәгеннән һәм 15 ерак һәм якын чит илләрдән 500-дән артык делегат һәм шәрәфле кунаклар катнашачак. Безнең программа нигезендә 3 көн пленар утырышны һәм ачып җибәрүне без 24 апрель көне беренче көнне оештырабыз Корсын сәүдә күңел ачу үзәгендә. Аңа хәтле аерым кул эшләре остаханасы күргәзмә ярминкәсе шәп киләчәк һәм бу көнне безнең барлык делегатларыбыз һәм шәрәфле кунакларыбыз данлыклы Сөембикә журналының 110 еллыгына багышланган тантаналы кичәдә катнашачак. Biz хәзер шәхси мәктәпләр турында сүзне алып барга булдык. Чөнки шәхси мәктәпләр, менә элекке без тарихка күз салсак, бер Хөсәйновларына 52 мәктәп мәдрәсә ачкан. 3-нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съездын йомгаклау адымнар белем бирү комплексында узачак. Биредә Калфак туе чарасы каралган. 26 апрель көнне делегатлар Абдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салу тантанасында катнашачаклар. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бөтендөнья татарларын берләштерүче 24-нче федераль Сабан туе Мари Эл Республикасында узачак. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васыл Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация эш сәфәре белән Йошкар-Ола шәһәрендә булды. Анда җитәкчелек, татар оешмалары вәкилләре, җәмәгатьчелеге белән очрашу каралган иде. Иң мөһим вакыйга 24-нче федераль Сабан туен оештыру комитеты белән очрашу. Урынга барып фикерләшү булды. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Без Йошкар-Ола шәһәренең нәкъ үзәгендә, моннан искиткеч манзара. Гомумән, Мари Эл Республикасында безнең милләттәшләребез байтак яши. Менә нәкъ 2024 елда монда 24-нче федераль Сабан туй узачак. Шул уңайдан инде оештыру эшләре башланды. 24-нче федераль Сабан туеның оештыру комитеты утырышы Мари Эл Республикасының хакимиятендә узды. 20 ел тому назад, 2004 елда бездә Йошкар-Олада булды 4-нче федераль Сабан туй. 20 ел узгач, 2-нче елга ала берсә, без уздырабыз 24-нче федеральный Сабан туй. Бүгенге заседание беренче оргкомитет, председатель оргкомитета, глава нашей республики. Шушына чыгып әйтеп буламын, нинди дәрәҗәдә узачагын һәм нинди игътибар булганга бу безнең Сабан туебызга шуңа күрә без бүген күрешеп, коллегалар белән, хезмәттәшләр белән күзгә күз карашып, ниндидә хәзерге юл картасы төзибез. У нас республика уже принимала этот праздник, и делегаты были из многих
регионов нашей страны. Поэтому мы здесь, уважаемые коллеги, должны показать высокий уровень подготовки и, конечно же, наше радушие, наше гостеприимство. Уважаемый Юрий Григорьевич, я посмотрел программу, и в принципе хочется сказать, что даже такое ощущение, что мы немножко рановато собрались, потому что все так досконально, хорошо расписано. И рабочая группа, которая отписала, такое ощущение, что как будто каждый год проводит на высоком уровне Сабантуи, потому что учтены все до последних мелочей, по времени, по местам. По минутам расписано. Да, почти по минутам все расписано. Это говорит о том, что уже в команда в теме. Big shot. Bu zor şunday bayramlar, bu Tatarlardan üçün түгел, bütün milletler üçün. Енді біз Мария Республикасының Медведево районында, дөресрәге аның ипподромында, нәқ менә 24-нче федераль Сабан туйының оештыру комитеты шушы җиргә килеп төште. Чөнки 2024 елны 24-нче федераль Сабан туй нәқ менә шушы җирдә узачак. Күңелдә куаныш инде. Безгә килә федеральный Сабан туй. Без аны инде берничә ел элек Яшкарлада үткәргән. Ә менә шушы Медведевский ипподром безнең инде поселок районында урнашкан бик матур урын бу безнең. Бик күп дусларны, кунакларны шушы 24-нче елда үтәчәк федеральный Сабан туйга чакырып калабыз. Килегез. Безумно рады, но при этом понимаем, что это огромная ответственность ложится на нас для проведения такого мероприятия, огромного федерального уровня. Район у нас огромный, район у нас гостеприимный, в нашем районе проживает 70 тысяч населения, представлен 160 населенными пунктами. И вот все это население, включая все население республики, приложит все усилия, чтобы организовать этот достойный и красивый праздник. Biz әзерлекне көрәш урнаштыру уеннары буенча алып барабыз. Әлбәттә безнең бүген Федерация көрәш Россиядан кайткан кешеләр, министр спорты белән күрештек. То есть уже әкрен-әкрен бер ел алдан уже эш башланды дип әйтә алам. Министерство спорта ягыннан полностью поддержка бирелә. Бу соревнованияны безнең Федерация көрәш эшләячәк. Вот бу единый календарный планга кергән зур бик каты зур соревнование булачак инде. Безгә безнең җирдә эшли торган, эшләнгән соревнованияны бик көтеп калабыз. Мария Республикасында узган киңәшмәләр, очрашулар билгеле ифтар мәҗлесе белән төгәлләнде. Ә ул инде Медведево районында урнашкан менә бу искиткеч Гайша мәчетендә узды. Соңгы 4-5 ел вакытында мәчетләр тула инде безнең хәзер. Мәчет тула, һәм дә ифтарларга бүгенге көндә 200-дән 300-га кеше килә безнең менә. Көн сайын бу елны ифтарларны шундый зур күләмдә үткәрәбез. Бу иң яраткан мәчетләрнең берсе безнең республикада. Монда халык бик йөри. Bütün din бәйрәмнәрен уздыралар бик яхшы итеп. Шуңа күрә бернинди бу районга тоже үзенчә бердәмлек биреп тора. Телебезне, гырыф-гадәтләребез алхамдулиллах мәчетләрдә сакланып килде. Хәзер дә алхамдулиллах мәчетләребез эшләп килә. Ну мәчетләр булу гына түгел, ул мәчетләрне әле безгә саклый да белергә кирәк. Милли кадрларыбыз булырга тиеш безнең алхамдулиллах. Без һәрбер кешегә, мохтаҗ кешегә, үзебезнең милләт кешесенә, бүтән милләт кешесенә ярдәм итә алабыз икән. Менә ул иң зур бәрәкәт, иң зур бәхет. Шуңа күрә бер-беребезгә файдалы булып, рәхмәтле булып, ярдәм итеп яшик. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Мария Республикасы. Изге Рамазан айының соңгы 10 көнлеге бара. Ураза гамәле милләттәшләребез арасын тагын да ныгыта. Моңа күмәк ифтарлар да сәбәп. Удмуртия башкаласы Ижауның 3 мәчетендә дә көн сайын табыннар кырыла. Бу атнада ифтарларның берсе Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шайхразиев катнашында узды. Рамазан изге матур гамәлләр айы. Васил Шайхразиев Ижауга бүләкләр белән килгән. Гыйнвар айында Россия төбәкләренең татар милли оешмалары җитәкчеләре белән эшлекле сәфәре вакытында ихтыяҗларын ачыклап киткән иде. Күп көтәргә дә туры килмәде. Яңарыш газетасы редакциясенә ул төсле принтер тапшырды. Хөсәин Файзханов исемендәге лицей китаплар һәм уку әсбапларына баеді.
Редакция газетаның эштәлеге белән дә якынрак танышты. Балалар иҗаты булуын хуплады. Газетаның өлкән яшьтәге укучылары дини кушымта булуга рәхмәтле. Милли басманы Гаит бәйрәменә әти-әниләренә бүләк итеп яздырырга теләүчеләр дә бар. Рамазан күңелләрне йомшартучы, сафландыручы ай. Вакытта без аны бәйрәм дип кабул итәбез, ләкин бу бәйрәмнең күп кенә сынаулары да бар. Ул теге ашамыйча ашкына йөрү түгел, ансына гына кергәнсең, аның өчен дә инде бик зур рәхмәт, ләкин ул дугалар уту, изге ниятләр булу, мохтаҗларга ярдәм итү, һәм инде һәр вакытта да үзеңне чистарту ички яктан, оң ягыннан, ислам ягыннан, бөтен яктан булырга тиеш. Ижауның 3 мәчетендә дә көн сайын ифтар тамыннары корыла. Бу эштә елның-елында иганәчеләр ярдәм итеп килә. Васил Шайхразиев имамнар һәм эшмәкәрләр белән ифтарда. Авыз ачу гына түгел, күпмедер дәрәҗәдә эшлекле мәҗлестә бу. Удмуртия мөфтие республикада татар эшмәкәрләре клубын оештыру тәкъдиме белән чыгып, бу уңайдан февраль айында җыелып талганнар иде. Күпчелек аны хуплый. Собрание узырганда 100дән күбрәк кеше безгә кушылырга риза булды. Бүгенге ифтарда без күрәбез, шул 100 кеше ифтарга килде. Бу безгә бик куанычлы, без бик шат шуңа кеше күрергә монда. Дамир Тазиев клубны җитәкләргә алынган. Хәзер теркәү мәшәкатьләре белән мәшгуль. Ульян шәһәренә барып, андагы эшмәкәрләр берлеге тәҗрибәсе белән танышып кайтканнар. Дамир табын артына җыелганнарга шул турыда да сөйләп үтте. Без дә саллы милли мәдәни проектларны тормышка ашыра алабыз ди ул. Татарстан да тәҗрибәсе белән уртаклашырга әзер. Килегез, өйрәнегез ди Васил Шайхразиев. Безнең Удмуртиядә яшәй торган, Ижауда яшәй торган безнең кардәшләребез, эшмәкәрләребез, сәүдәгәрләребез, татар милләтендә булган бигрәк тә менә җегетләребез инде. Алар булай да күп хәйрия гамәлләрендә катнашалар. Теге күрсәтмәче, дәнитмәче, яшериңнән чик пәйгамбәрбез безгә аңлаткан иде. Инде зур эшләр өчен бергәләп эшләү кирәк. Ул вакытта аның нәтиҗәсе дә булачак, Алла бирсә, зуррак, уңышлырак. Һәм аның теге күңелгә дә икенче төсле күреп, без эшләдек, бергәләп дип әйтеп, менә аның тагы бер төсле яңа рухи аның байлыгы барлыкка килә. Ифтарда республика, шәһәр хакимиятләре вәкилләре дә катнаша. Мөселманнарга хөрмәт бар. Милләт-ара, дин-ара татулыкны саклыйлар. Татар бистәсен үстерүдә, уңайлыклар тудыруда актив катнашалар. Шушындый ифтарлар гына да аларның бердәм булуларына дәлил. Ижаудан Нәзир Ныңманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Урмай авылында Чувашстан Республикасы ифтары узды. Быел 600-дан артык 700 кешегә хәзерләйбез, 600-дан артык халык кешеләр килер дип өметләнеп торабыз. Башкортстан Республикасының ак калфагы яңа проект тәкъдим итә. Лаеклы гына иттереп спектакльне күрсәтә алырбызмы дип борчыла бүген үзешчән артистлар. Шулаймы? Ну, баразрак бара. Алла бирсә, барысы да әйбәт үтер. Үтеп китер, безнең артистларыбыз нык тырыштылар, көч салдылар. Изге Рамазан айының соңгы көннәрендә Чувашстанның Урмай авылында республика ифтары узды. Анда республика авыл районнарыннан һәм күрше тирә төбәкләрдән дә мәртәбәле кунаклар чакырылган иде. Ифтар узасы авыл стадионы бу көнне зур бәйрәм мәйданын хәтерләтте. Монда балалар өчен төрле спорт һәм уен мәйданчыклары эшләде. Сабыйларга һәр төрле тәм-том тараттылар. Шунысын да әйтергә кирәк, булар барысы да түләүсез иде. Ә кичен авыл халкы һәм кунаклар бергәләп ифтар мәҗлесенә җыелды. Тулырак Чувашстаннан Рамис Сафин хәбәр итә. Чувашстанның Урмай авылы республикада гына түгел, Россиядәге иң зур татар авылларының берсе. Бүген монда 3000-нән артык кеше яши. Урамнарның чисталыгыннан, йортларның төзеклегеннән күренеп тора. Монда тырыш һәм уңган кешеләр яши. Авыл мәктәбендә 400-гә якын малай һәм кыз белем ала. Урмайда берсеннән-берсе яңа салынган мәхәббәт 3 мәчетнең эшләп торуы исә биредә яшәүчеләрнең дindарлыгы хакында сөйли. Ифтар да биредә ел сайын узып тора. Үткән елны үткәргән идек шунда, уже где-то 400 артык кеше иде, 480 кеше санадылармы? Быелга быел 600-дан артык 700 кешегә хәзерләйбез, 600-дан артык халык кешеләр килер дип
ümitlenip durabız. Bu yılda uylaştırdık tagın yaşlarımız bilen ki bizning yaşlarımız hazır akırtına dinge tartılıp geliyor elhamdülillah şükür. Yaşlar bilen birge bulganda işlaganda kızık. Яшерин батырын түгел, урамда зур мәйданчыклар, ашау урыннары ясап, кунак истәле әзерләү зур тырышлык һәм тәвәккәллек кенә түгел, шактый гына чыгымнар да сорый торган нәрсә. Егетләребез бик каты батыр егетләр, алар моны күп марча зыйдылар. Мәчеттә җыелды, яннан соң Мәскәүдән булыштылар. Бу моны Рамазан Кәрим дигән нигә безгә акча күчерделәр. Моны шушында ул безнең хатын-кызларның өчен, хатын-кызлар да безнең монда бер 100 кеше артык нетәбез уйлыйбыз, артыграк та булыр дибез. Узган елгыдан аермалы буларак быел ифтар узасы стадион янәшәсендә генә балалар өчен спорт һәм уен мәйданчыклары эшләп тора. Мондый күршелекнең үз төре бар икән. Балалар күрсеннәр алар. Сабан туйы белән яңа ел гына бәйрәм түгел, ул мөселманның бәйрәме, безнең моны ифтар Кырбан мәҗлесләр, моны ул балалар шуларны жыл сайын каршы алсалар кетсеннәр иде. Ох, безнең бәйрәмебез килә бит дип. Батутлар куелган уен мәйданчыгы кырмыска аясы кебек кайнап тора. Кемдер батутта сикерә, кемдер туңдырма, попкорнга чираттыра. Кем әйтмешли коммунизм бар да түләүсез. Урмайда Рамазанның һәм Уразанның тәртибен, аның мәгънәсен сабыйчактан ук белеп өйрәнеп үсәләр. Ураза ул ашамица торырга. Тагын нишләр уразада? Ярамый начар сүзләр сөйләргә. Яхшы гына эшләргә. Фитр садака бирергә. Мәктәптә укучы өлкәнрәк малайларның байтагы уразада. Авырмыттарга уразада. Яхшы нормально. Беренче көннәрдә авыр. Аннан күнәсен. Соңгы минутларында гына берсәк авыррак, булай авыр түгел. Нәрсә авырак менә соңгы минутлары? Вакыт узмый. Иртә белән авыр торуы. Йокыдан. Кичкырын ничек була? Су içkin кели, жаның күе, ашак кели. Сүздә юк. Бүген дини йолаларыбызны сакларга, гореф-гадәтләребезне, фарыз гамәлләрне үтәргә шикләүләр юк. Совет хакимияте елларындагы тыюларны, һәр төрле эзәрлекләүләрне, качапса сәхәр ашауларны әле өлкән буын бүген дә хәтерли. Мәктәптә безнең шундый укытучылар бар иде, кайсы берсе барда түгел. Укучыларны авыз ачтыручы. Авызына су каптырулар бар иде. Мәҗбүри. Да, мәҗбүри. Алар бер-ике кенә булган мәктәптә. Алар тигән иде. Түгел. Ничек әйтергә? Ул шулай кайда ул вакыттан безгә аның авырлыгы эләкмәде, авырлыгы эләккән аның әтиәниләргә. Сәхәргә тормыйса калмык диетти, җыпламыйса да яткан тәннәр була иде. Тәмләшәргә ди. Талкан диләр, талкан тиги. Булай ярмасы. Талкан диләр бездә. Шул талканлашырга тора иде. Аннар җыклыйсыз. Аннар җыклыйсыз. Уртага май салалар иде. Күз дейрендә. Да. Соңгы елларда дин кардәшләребез яши торган бик күп төбәкләрдә менә шулай күмәкләшеп ифтар мәҗлесләре уздыру матур бер гадәткә киреп бара. Мөмкинлеге булганнар хәзер аны зур кафе, рестораннарда да үткәрәләр. Мәскәү кунагы, Россия мөселманнары диния нәзарәтенең төбәкләр белән эшләү бүлеге хезмәткәре Ринат Гыйлманов белдергәнчә, өйдә уздыруга караганда мондый формат күпкә отышлырак икән. Өйдә генә уздыру булса, анда бит инде җыела гаилә, туганнар, якыннарын гына, балалар әз була. Вот, менә шулай күп зурлап уздырганда инде кунаклар күбрәк, тагы бер катка ватлый мин, чөнки балалар күбрәк. Мондый күмәк ифтарларны уздырганда татарлар гына түгел, ислам динен тотучы башка милләт вәкилләре дә бергә җыела, аш-суын да бергәләп әзерлиләр. Урмайдагы ифтарга да районда эшләүче үзбәк, таҗик, Дагыстан егетләре килгән. 20 елдан артык Чувашстанда яшәүче таҗик егете, 5 бала атасы Зөфәр плов пешерүне ел сайын үз өстенә ала. Ярдәмчеләрен дә үзе белән алып килгән. Изге бәйрәмдә уразы тотучыларга табын ачып, ризык әзерләү бик саваплы гамәлләрнең берсе ди таҗик егете. Сүздә юк, хак сүзләр. Изгелекләр эшләргә бер кайчан да соң түгел. Өлгерик. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар. Башкортстан Республикасының Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы урындагы татар җәмәгатьчелегенә яңа проект тәкъдим итте. Туган телне, гореф-гадәтләрне саклау, үстерү һәм киләсе буыннарга тапшыру юнәлешендә эшләүче оешма үзешчән татар театрларына да ярдәм күрсәтүне үзенең бурычы итеп куйды. Башкортстан Республикасының Мәдәният министрлыгы һәм Нур татар дәүләт театры белән берлектә оештырылган проект ярдәмендә Шишмә районының Ярми авылы сәхнә дуслары үзешчән театры Уфа шәһәрендә зур сәхнәдә чыгыш ясый алды. Толырак үз хәбәрчеләребез әзерләгән сюжетта. Уфа Нур татар дәүләт театрының кече зал сәхнәсендә бүген эш кайный.
Әлеге мизгилләрдә монда Шишмә районының Ярми авылының үзешчән театры репетициялар үткәрә. Спектакльдә нинди бит әле аның? Туфан Миңнуллинның легендар Әлдермештән Әлмәндәр моңсу комедиясы. Сен бүдірә, шәшен күдірә, орасыннан жел өрә шул, біргаланып ерген болып, қызлар өзін сөйдірә. Фу, кешедән уят. Шокырып кірттің дә рисва етіп шығарасың. Менә шулай. Рисва Уфа тамашачысы алдында рисвай калмасбызмы? Лаеклы гына иттереп спектакльне күрсәтә алырбызмы дип борчыла бүген үзешчән артистлар. Шулаймы? Бара зирәк бара. Алла бирсә, барысы да әйбәт үтер. Үтеп китер, безнең артистларыбыз нык тырыштылар, көч салдылар. Алла бирсә, барысы да без уйлаганча барып чыгыр. Үзем ничек аңлыйм, шулай уйнарга тырышам инде, шундый хисләр. Ул хисләрне булай ничек әйтергә белмим дә. Әлдермештән Әлмәндәр спектакле сәхнә дуслары үзешчән коллективының иң уңышлы чыгышларының берсе. Әлеге спектакль Шишмә районында 4 тапкыр куелган. Һәр берсен тамашачылар җылы кабул иткән. Спектакльнең режиссеры Гөлфия Сәрварова туган авылындагы мәдәният йортын җитәкли башлагач, биредә җидегән Шишмә фольклор ансамблен һәм сәхнә дуслары театр коллективын оештырып җибәрә. 4 ел дәвамында үзешчәннәр үз авылларында да, күрше авыл мәдәният йортларында һәм район мәдәният сарае сәхнәләрендә дә чыгыш ясыйлар. Минем артистларым гади кешеләр генә. Кемдер пенсионер, кемдер воспитатель, бухгалтер икәү бар. Пенсионерлар күбрәк инде. Кышларын өйдә ятмыйк дип безнең мәдәният йортына киләләр. Уйладык та башта спектакль куярга, беренче спектакль Гайфигә башлаганы кызларга ошап китте. Ошап киттеләр дә барсы да хәзер елда январь ае яңа ел үткәннән соң сразу әле берәр спектакль куймыйбызмы, кайчан куябыз дип үзләре миңа тәкъдим итәләр. Башкортстанның Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Люция Вафина гади авыл халкы көче белән куелган спектакльләрне Уфа тамашачысына күрсәтү, үзешчәннәргә зур сәхнә тәмен тойдыру хыялы белән яши. Авыл үзешчәннәренең дәүләт театры сәхнәсендә чыгыш ясаулары еш күренеш түгел. Әлбәттә, моны оештыруның авырлыгын бу эшне үзе эшләп караган кеше генә белә. Бу спектакльләрне шәһәргә, башкалага китерү җиңел эш түгел. Аның мәйданын табырга кирәк, Министерство культуры белән сөйләшергә кирәк, директор театр белән сөйләшергә кирәк. Инде афишалар, билетлар һәм башка реквизитлар ул тиз генә табыла торган әйбер түгелләр. Зал тутырып килгән тамашачылар фикеренчә, Ярмиләр куелышындагы Әлдермештән Әлмәндәр спектакле беренче минутларыннан ук үзенә җәлеп итә. Авыл тормышының бала чактан таныш үзенчәлегенә чумасын. Артистларның уены белән бер рәттән декорацияләрнең дә дөрес сайланышы һәм эшләнеше таныш сюжетны яңача ачарга ярдәм итә. Шул тиклеген матур итеп уйнау белү, ул берсенә дә күп кешегә бирелмәгән. Әле менә аларның шушы үзешмәкәрлек икәнлеге дә сизелми. Спектакль тәмамланганнан соң тамашачылар актерларны алкышларга күмеп сәхнәдән узап кына җибәрмичә торды. Ярми артистлары Башкортстан районнарының башка үзешчән театрлары өчен юл күрсәтүче йолдыз булыр дип өметләнә оештыручылар. Спектакльгә килүчеләр Әлдермештән Әлмәндәрне караудан тыш, Нур театры фойесында оештырылган җырлы-биюле чын бәйрәмдә катнаша алдылар. Уфадан Гөлшат Сафина, татарлар. Тапшыруыбызны быел 145 еллыгын билгеләп үткән Гаяз Исхакый сүзләре белән төгәллибез. Без чит милләтләр тарафыннан йотылмаслык дәрәҗәдә көчле булырга тиеш. Әгәр без шулай көчле була алсак, безнең бер милләт булып торуыбыз хәл ителгән ди ул. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.